Исәнмесез, хөрмәтле ана теле онлайн мәктәбе катнашучылары. Минем исемем Ульяна, миңа 28 яшь, мин Алматыда яшим. Бу елның мартында мин сүз байлагымны арттыру һәм сөйләм телемне яхшырту максатыннан ана теле онлайн мәктәбендә укый башладым. Өйрәнүнең уңайлы вакытта алып баруы миңа бик ошый. Тәблекнең теләсә кайсы вакытында татар теле дәресләренә кыра алам. Биремнәр дә шул рәвешле төзәлгән, шуннан да күнегүләрне ясаган соң һәр яңа сүз үзеннән-үзе истә кала. Төркем белән эшли торган дәресләр миңа кыюлык бирә. Кеше арасында хата ясыйм дип курыкмыйча иркен татарча сөйләшә башладым. Гөл рус һәм казак телләрендә сөйләсәм дә, өйдә һәм туганнар белән мин күбрәк татарча сүзләрне кулланып сөйләшә башладым. Былтыр минем сөйләшүем шундый булды. Карагыз әле. Ульяна Исхакова Казахстанның көнчыгышында Семей шәһәрендә туып үскән. Хәзер Алматада яши һәм эшли. Социаль челтәрләрнең берсендә үзенең интернет кибетен ачып җибәргән. Ул гади генә әйберләр дип атала. Татарстаннан Казахстанга татар әйберләрен ташыйлар. Алматыда яшәсә дә, башка шәһәрләрдә яшәсә, бер нәрсә Казанга кирәк булса, аларга шуны әкилеп Безнең максатыбыз. Ульяна сүзләре. Быел шул сүзләрне мин болай әйтә алам. Безнең милләттәшләребез Казахстаннан нинди генә шәһәрдән булмасын, аларга заказ буенча Казаннан әйберләр китерү безнең максатыбыз. Рәхмәт сиңа, ана телем.